ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي القيوم العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله المبعوث بالإسلام وهو شفيع المذنبين في يوم العظيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين جماعة Аллаһ Субхану ва Тааля бу дөньяга меңнәгәнчә пәйгамбәрләр җибәрде. Меңнәгәнчә. Пәйгамбәр ул шундый кеше, ул гади генә кеше, әйеме, безнең шикелле ит сөяктән тора. Ләкин аның эчке дөньясы Аллаһ Субхану ва Тааля белән элемтәдә. Аллаһ Тәгалә аның белән нинди дә булса ысул белән сөйләшеп, мәгълүмат биреп, безгә кешеләргә хәбәрләр бирә. Ничек безгә шушы дөньяда дөрес иттереп яшәргә? Һәм менә шушы меңнәгәнчә пәйгамбәрләрнең соңгысы, иң хәерлесе, Хатамул әнбия, соңгысы пичәт суылган пәйгамбәр, безнең сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям һәм аннан соң башка пәйгамбәрләр булмый бу дөньяда. Ничек пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям килгәннән бирле шушы ул аңлаткан мәгълүмат кыямәт көненә кадәр җитәрлек. Ягъни монда никадәр миллиард кеше яшәсә дә, барысына да бу җитәрлек мәгълүмат һәм пәйгамбәребез саллаллаху алейһи ва саллям алар өчен дә пәйгамбәр. Һәм менә шушы зур миссия безнең пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямның зур миссия асылында, әйме? Һәм башка пәйгамбәрләр, әгәр дә бер бәләкәй генә кавымга җибәрелгән пәйгамбәрләр булган, үткән җомгалардан искә төшерәбез, кайбер пәйгамбәрләр артыннан бер ике генә кеше барган. Ягъни кай, кайбер пәйгамбәрләр гомумән үзләре генә кыямәт көнендә торырлар, аларның өммәтләре булмас, бер үзе генә торачак. Безнең пәйгамбәребез шундый зур төркем кешеләр өчен җибәрелгәч, аның шундый зур миссия булгач, Аллаһ Субхана ва Тааля аңа аерым зуррак мөмкинчелекләр, кораллар биреп калдырды, бирде. Шуларның арасында, ягъни безнең пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бик күп яшерен мәгълүмат белгән. Алга таба да һәм гомумән шушы без күрми торган, ягъни Ахирәт дөньясын Аллаһ Субхана ва Тааля пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга күрсәткән, хәтта җәннәт белән җәһәннәмне. Җәннәт белән җәһәннәмне күрсәткән безнең сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәт белән җәһәннәмне үз күзләре белән күреп, безгә ныграк, яхшырак, дөресрәк аңлатыр өчен. Ягъни бер фикер генә, әйме, анда җәннәт бар, җәһәннәм бар дип кенә түгел, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва үз күзләре белән шуны күреп, аннан соң сәхабәләргә аңлатты һәм безгә аңлатты. Шундый зур мөмкинчелекләрне бирде. Менә шушы Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның өстәмә белемнәрдән берсе, менә бүгенге иншалла без сезнең белән бер матур бер хәдисне укыйбыз. Шушы хәдис нәкъ безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва үзе генә күргән, белгән башка пәйгамбәрләргә карата өстенрәк булган мәгълүмат. Абу Зар радиаллаху анху исемле сәхабә безгә шушы хәдисне тапшыра. Имам Муслим үзенең җыентыгында шушы хәдисне китерә. Әйткән, каля каля Расулуллах, әйткән иде ди пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән иде. Инни ла а'ламу ахира ахля джаннати духулан джанна. Чынлыкта мин ди беләм, җәннәткә иң соңгы кергән аның җәннәт әхелен ди беләм. Нинди була, кем була? Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм җәннәткә соңгы кергән кешене, беренче кергән кеше кем? Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң соңгысын мин беләм ди, кем соңгы керә. Ва ахира әһли нари хуруджан минха минан нар. Һәм мин беләм ди, кем соңгы җәһәннәмнән соңгы чыккан кешене беләбез. Кайбер җәннәт әһелләре, кайбер мусульманнар үзләренең шушы дөньяда җибәргән хаталары өчен Ниндидер вакыт, белмибез күпме, 100 елмы, 1000 елмы, миллионмы, 10 миллионмы, миллиард елмы җәһәннәмдә торалар, үзләренең хата кимчелекләрен бетереп, Аллаһ Субхана Тәгалә аларны чистартып бетергәннән соң, аннан соң аларны җәһәннәмнән чыгарып җәннәткә кертә. Без моны беләбез. Менә шушы җәһәннәмнән иң күп, ягъни иң күп гөнаһ кылган җәннәт әһеле нинди була, кем була, мин аны да беләм. Ягъни шул бер кеше инде ул, әйме? Ягъни җәһәннәмнән соңгы чыга да һәм җәннәткә соңгы булып керә торган кешене беләм ди. Һәм әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, "Раҗулун ю'та бихи яумал кыяма". Кыямәт көнендә, ягъни бу әле җәннәт җәһәннәмгә кадәр әле, әйме? Кыямәт көнендә шушы кешене алып килерләр ди. Фаюкалу агриду алейхи сигара зунубихи варфау анху кибараху. Аллаһ субхана ва тааля фәрештәләргә әйтер, сез шушы кешегә аның бәләкәй гөнаһларын күрсәтегез. Һәм аның зур гөнаһларын алып торыгыз аннан. Ягъни бәләкәй гөнаһлар нинди? Ягъни бәлки начар уй булды, бәлки каядыр ялган сөйләдек, бәлки тагын нәрсәдер, ягъни бәләкәй гөнаһлар, бар зур гөнаһлар, әйме? Мәсәлән, чучка итен ашау, кешене үтерү, кешенең малын урлау һәм башка әйме, зур гөнаһлар бар. Һәм Алла субхана ва тааля шушы фәрештәләргә әйтә, сез ди бу кешегә, ягъни ул әле киләчәктә була торган, әйме, җәһәннәмнән иң соңгы чыга торган кешегә күрсәтегез аның бәләкәй гөнаһларын. Һәм моңа күрсәтә башлыйлар, фаяқалу амилта яума каза ва каза. Аңа әйтелер, син шушы көндә шулай, шулай эшләгән идең. Ягъни шулай уйладың, шулай сөйләдең, шулай алладың һәм башка теге. Әкрен генә әйтелә, син менә моны эшләгән идең. Ва яума каза ва каза. Ә бу көндә болай да болай. Каза ва каза. Ва амилта яума каза ва каза, каза ва каза. Һәм моңа шулай бөтен гөнаһларын әйтеп чыгалар. Фәякул ул әйтә, нам ла ястатиу ан юнкира. Һәм ул моны кабул итә, әйе, мин моны эшләдем. Һәм моны ул берничек тә инкар итә алмый. Ягъни иң мөһим сүз әйме? Кыямәт көнендә без берничек тә, без бу дөньяда әгәр дә үзебезнең оппонентны каршыда тора торган кешене алдый алабыз, әйме? Юк, мин болай эшләмәдем. Юк, мин болай әйтмәдем. Хәтта без үзебезне алдый алабыз, әйме? Үзебезне. Юк, мин андый түгел. Мин алай уйламадым. Үзебезне алдый алабыз. Ләкин кыямәт көнендә шушы бәндәгә һәм безгә дә шулай булачак, әлбәттә, гамәлләребезне әйткән вакытта берничек тә аны инкар итеп булмый. Аны бу дөньяда беркем дә күрмәгән булса, беркем дә белмәгән булса, Безнең иң эчтә булган фикерләребезне, тойгыларыбызны, хисләребезне, хисләребезне беркем дә бу дөньяда белмәсә дә, ахирәттә безгә менә боларны әйткән вакытта һич берничек тә моны инкар итеп булмый. Син телефоннан сиңа килгәндә бер хәбәр, син аны укыдың һәм синең эчендә булган фикерне Аллаһ Тәгалә белә. Башка беркем дә белми, әйме? Без телефонны ачканда нәрсәдер укыдык, ул һәм аны минем күрше дә, аны минем хәләл җефетем дә белмәскә мөмкин, шулай бит? Ләкин Аллаһ Тәгалә минем эчемдә булган бөтен нәрсәне белә һәм беркем дә аны инкар итә алмый. Ва хуа мушфику мин кибари зунубихи. Һәм шушы кеше Әйе, мин моны эшләдем дип әйткән вакытта, ул аңлый бит бу бәләкәй гөнаһлар икәнлеген, ә олыларын күрсәтмиләр әле. Аңлый, хәзер уйлый, хәзер зурлар киләчәк. Хәзер боларны әйтеп чыктылар, бәләкәй вак-төяк гөнаһларны әйттеләр, хәзер зурларга тотыналар дип, мушфикун куркып тора, тетрәп тора. Хәзер башлана бит, дип куркып тора. Фаюкалу ләһу фа инна ләкә мәкәнә кулли сайятин хасана. Аңа әйтелер, сиңа бу бөтен бөтен начарлыкларың урынына без яхшылыкларны куябыз, алыштырып куябыз. Белә, беләбез без бөтенебез сезнең белән күп мәртәбә монда җомгаларда да ул аятны укыдык. Фуркан сүрәсенең аяты Астаизу билла Ва илля ман таба ва амана ва амиля амалан салихан фаюбаддилу Аллаху сайятихум хасана. Ва кана Аллаху гафурур рахима. Аллаһ Тәгалә әйтә, илля мәгәр тәүбә иткән, Иман китергән һәм изге эшләр эшләгән кешеләрдән тыш, ягъни аларга була, Аллаһ Тәгалә аларның начарлыкларын яхшылыкларга алыштырып куя һәм чынлыкта Аллаһ Тәгалә мусульманнарга карата гафу итүчедер. Гафур, күп мәртәбә аны җомгаларда бу исемне кабатладык, әйме, Гафур, ягъни нинди булса да зур гөнаһларны гафу итүче Аллаһ Тәгалә. Ягъни аят бар, Аллаһ Тәгалә безгә Курани Кәримдә вәгъдә итте. Миңа, сиңа, кардәшем, башкаларга, бөтен мусульманнарга, әйме, әгәр дә син тәүбә иттең, иман китердең, изге эшләр эшләдең, өч шарт. Аллаһ Тәгалә синең начарлыкларын яхшылыклар белән алыштыра. Тәүбәнең шартларын беләбез, әйме? Тәүбәнең төп шарты кире гөнаһка кайтмау. Әгәр дә кире гөнаһка кайта икән, инде бу тәүбә булмый. Тәүбә инде, димәк, бөтенләй без ваз кичәбез икән начарлыклардан һәм кире моңа кайтмыйбыз, изге эшләр эшлибез иман белән. Аллаһ Тәгалә безгә шушындый Фуркан сүрәсендә шушындый вәгъдә итте. Димәк, шушы кешегә дә кыямәт көнендә әйтелер, синең бөтен бу начарлыкларын, ягъни бу түгел, бөтен начарлыкларыңны яхшылыкларга алыштырабыз ди. Һәм бу әйтә җәмәгать, карагыз. Фақала рабби кад амилту ашяа ла араха хахуна. Эй Раббым ди, Эй Раббым, мин ди тагын эшләр эшләгән идем, мин аларны монда күрмим. Ягъни аның бит зур гөнаһларын күрсәтмәделәр. Һәм ул менә шушы аңа әйткәч, без синең начарлыкларыңны яхшылыкларга алыштырабыз дигәндә, алдында бит инде менә шушы вак-төяк гөнаһлар, ул әйтә, Я Раббым, мин үземнең зур гөнаһларымны монда күрмим. Фәләкат раайту Расулуллах саллаллаху алейһи вәсәлләм дахикан хатта бадат наваҗизуху. Һәм ди мин күрдем, Абу Зар әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вәсәлләм боларны әйткәннән соң шул кадәр елмайды ки, аның акыл тешләре күренә башлады. Акыл тешләре, менә монда Аллаһ шөкер, теш табибларыбыз бар, әйме? Ничек аны шул кадәр җылмаерга кирәк, әгәр дә э, стоматолог әле аны ни белән карый, әйме? Э, арттагы тешләрне, менә бу акыл тешләрен күрер өчен аерым бер көзге белән карый. Ягъни шул кадәр елмайды ки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи бу сүзләрне әйткәннән соң, хәтта аның арка арткы менә бу иң соңгы тешләре күренә башлады. Җәмәгать, э, бу хәдистән без бүген өч нәтиҗә чыгарабыз, иншалла. Алар былай сразу күренми торган, әйме? Бер, бер рәттән күренми торган. Беренчедән, Аллаһ Субхану ва Тааляның гөнаһларыбызны каплау сыйфаты бар. Башка хәдисләрдән беләбез, башка хәдистән бер кешене шулай ук кыямәт көнендә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи сөйли, бу башка кеше турында хәзер сүз бара. Кыямәт көнендә Аллаһ Субхану ва Тааля аңа әйтәчәк, бер кешегә син моны эшләгән идеңме? Бер яшерен әйберне әйтә. Беркем дә белмәгән. Тегесе әйтә, әйе, эшләдем, я Раббым. Ә моны эшләгән идеңме? Әйе, моны эшләдем. Һәм шулай бөтен аның яшерен, беркем дә белмәгән гөнаһларын әйтеп чыккач, Теге бәндә инде уйлар беттем дип. Халак булдым дип уйлаган вакытта Алла Субхану ва Тааля әйтәчәк аңа, Эй колым ди, мин синең гөнаһларыңны дөньяда яшәгән вакытта капладым, яшердем, кешеләргә күрсәтмәдем, ахирәттә дә беркемгә дә күрсәтмим. Алла Субхану ва Тааля безнең хата кимчелекләребезне каплый. Менә шушы хәдистән дә без күрәбез, әйме? Кыямәт көненә нәрсә әйткәннәр? Сез аңа бәләкәй вак-төяк гөнаһларын күрсәтегез, зурларын күрсәтмәгез. Хәтта үзенә дә күрсәтмәделәр, әйме? Ә ул белә бар икәнлеген. Хәтта үзенә дә күрсәтмәделәр. Алла субхана ва тааля безне бу дөньяда каплап тора. Димәк, җәмәгать без менә шушы Алла субхана ва безне каплаудан нәрсә аңлыйбыз? Ике әйберне. Ике әйберне. Беренчедән, Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны каплагач, без башкаларның гөнаһларын шулай ук капларга тиешбез, әйме? Белдек икән, мәсәлән, кардәшебез тәмәке тарта. Каяндыр белдек, исе килде, каядыр күрдек, әйме? Нәрсә эшлибез? Каплыйбыз, күрсәтмибез беркемгә дә, әйтмибез аның гөнаһын. Алла субхана ва тааляның вәгъдәсе бар, синекен дә каплаячакмын ди. Кардәшеңнең гөнаһларын хата кимчелекләрен каплаган кешенең Аллаһ Тәгалә аныкын да кыямәт көнендә каплыйм диде, вәгъдәсе бар. Бер. Икенчедән, икенчедән шулай ук хәдисләрдән беләбез, Аллаһ Субхану ва Тәгалә әгәр дә безнең гөнаһларыбызны каплады икән, без үзебез дә аларны капларга тиешбез. Әйме? Мәсәлән, шул ук теге, әйдәгез, тәмәкене башладык, әйме? Кемдер тәмәке тарта икән, ташлый алмый икән, авыр икән, аңлый икән гөнаһ икәнлеген, күрсәтмә башкаларга. Аллаһ Тәгалә сине каплагач, син дә үзеңне капла. Хата кимчелекләрдән ниндидер булса, үзебезнең гөнаһларны, бәләкәй булса да гөнаһларыбызны, әйме, бәндәчелек белән кылган хаталарыбызны күрсәтмәскә кирәк. Бу бер. Икенчедән, җәмәгать, шушы хәдистән иң теге шаккаттыра торган сүз нинди? Бу кардәшебез җәннәт җәннәткә керә торган кардәшебез, әйме? Шушы Аллаһ субхану ва тааляның зур мәрхәмәтен күрде, ышанды аңа, әйме? Ягъни ул бит 5 минут элек тетрәп торадыр. Хәдистән шулай әйткән пәйгамбәр, тетрәп торадыр. Минем шушы зур гөнаһларымны күрсәләр, белсәләр, беттем дип әйткән кеше Аллаһ субхана ва тааляның чиксез рәхмәтен күрү белән аның өмете уянды, минем зур гөнаһларымны да шулай алыштырмаслар микән дип өмет уянды. Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтен күрү белән, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең зур мәрхәмәтен үз күзләре белән күргән кеше бу. Мисалы. Һәм шулай ук инде әйттек алдан, әйме? Хәдистә әйтелгән алың бәләкәй гөнаһларын күрсәтегез, зурларын күрсәтмәгез, әйме? Ләкин аятта, аятта нәрсә? Нәрсә әйткән? Стайзу билла фаюбаддилуллаху сайятихум сайятихим хасана. Аллаһ субхана ва тааля аларның начарлыкларын изгелекләр белән алыштырып куя. Шушы аятта бер нинди дә бәләкәй гөнаһлар турында сүз бармый. Аятта әйткән начарлыкларын яхшылыкларга, әйме? Һәм бу кешегә дә әйтелгән. Куллю, бөтенесе ди. Ул шуңа, шуңа, бу кардәшебез шуңа, куллю дип әйткәч, бөтен гөнаһларыбызны дигәч, ул да нәрсә әйткән? Димәк, бөтен бәләкәйләрен генә түгел, бөтен гөнаһларны миңа Алла субхана ва тааля яхшы эшләргә алыштырып куя дип шулай уйлады, әйме? Без моны аяттан күрәбез. Шуның өчен монда инде әлбәттә, әйдәгез, кардәшләр, гөнаһ кылыйк та, аннан соң кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә безгә аны яхшы алыштыра дигән мәгънә юк монда. Әйме? Мәгънә нинди? Әгәр дә безнең ниндидер зур гөнаһлар бар икән артта, зур, зур артта. Һәм без тәүбә иттек, иман китердек, изге эшләр эшләдек, моннан соң эшли башладык, нинди булса да зур, иншалла, өметебез бар, аларны кыямәт көнендә без изге эш буларак күрергә мөмкинбез. Раббыбыз Аллаһ барыбызга да насыйп әйләсен. Һәм җәмәгать, шушы бүгенге хөтбәне мин бер сорау белән бетерәсе килә. Сорау. Сорау куябыз да, җавапны үзебез бирербез, әйме, һәрберебез. Әгәр дә Аллаһ субхана ва тааля безгә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Аллаһ тааля пәйгамбәребезгә күрсәткән бит инде, әйме? Әгәр дә Аллаһ субхана ва тааля безгә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм аша күрсәтте соңгы кешенең хәлен, әйме? Җәһәннәмнән чыккан соңгы кеше һәм җәннәткә кергән соңгы кешенең хәлен күрсәткән менә бу хадис белән изге кешеләрнең хәле ничек булыр микән? Изгелек кылып яши торган кешеләрнең Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына өмет итә торган кешеләрнең шушы мизгелдә нинди хәле булыр микән? Барыбызга да Раббыбыз Аллаһ хәерлесе белән үзенең каршына басканда, Эй колым, синнән разыймын һәм мәңгелек разый булачакмын дип безгә әйтсә иде барыбызга да. Хәзу валлахи тауфик, әлхәмдүлилләһ бисаваб. Раббана зидна илма нафиа ва ризка тайба амаль мутакаббаля. Я ибадуллах, удуу илаллах ва иннаху самиу